үзен күрсәтүче матур бәйрәмнәр бәйгеләр бихисап. Ә инде менә татар кызы ул үзенә бер. Татар кызы 2017 Башкортстанның баш каласы Уфада уза. Берничә минуттан финал тантанасы үзенең эшен башлаячак. Ә безнең тапшыруыбыз бүген нәкъ менә шул хакта. Татар кызы 2017 халыкара бәйгесендә 12 татар кызы катнаша. Ул үзенең эшен матбугат конференциясеннән башлап җибәрде. Бу дөньяда язмышындагы бер зур вакыйгага тигеп, язмышының бәхете итеп кабул итәргә кирәк. Мне бы очень хотелось, чтобы он все-таки жил, и, как мы говорим, Иляргизеп Ере башлады. Шо пресс-конференция вақытында күпме журналистар, күпме сұраулар бирділер. Бу күләйім әйтәсім келе, мұна иқтибар зор, мұна сұраулар күп. Һәм менә шушы сезнең аша біз бүтін халыққа жетіп, тағын бір қат тапшырға тиеш. Без татарлар, безнең үзебезнең гореб-гадәтләребез бар, безнең телебез бар, безнең гаиләләребез бар. Иң зур бурычларның берсе әти, әни, әби, бабай, туган балаларына, оныкларына беренче көннән үк мәшһүр булган безнең бөтен сәбәпләрне бирегә тиеш. Башкортстан концертлар залында татар кызы 2017 үзенең эшен башлаячак. Шушы конкурста катнашкан кеше буларак, шушы әзерлекләр, шушы өйрәнүләр күпәйберләргә, алар берләштерә беренчедән кызларына да, алар бит төрле регионнан, шулай булгач алар инде актив кызлар дигән сүз, шулай регионнарны да берләштерә дигән өметтә калам мин. Шуннан инде гомумән татар хатын-кызының шушы сифатларын ничектер искә чыгарып күрсәтү, нәзакәтлек, нәфислек, гүзәллек, мөлеемлек кебек хатын-кызлары безнең нәкъ татар хатын-кызларына хас булган шушы сифатларын ничектер халыкка тагы да бер тапкыр матур итеп күрсәтү дип кабул итәм инде. Туганнар, милләттәшләр, Татарстан хөкүмәте исеменнән бөтен дөнья Конгресс исеменнән сезгә барыгыздан да Татарстаннан кайнар сәлам алып килдек. Бүтәнәсәй татар кызы осталык һәм матурлык конкурсында сәламен һәм шул майдан хөкүмәт сәлам хөзәрен, хөкүмәттең сәлам хөзәрен укып ишетергә рөхсәт итегез. Күп милләтле илебездә халыктарның иҗадын, йолаларын Бұрындан келген ата бабалар ұрып ғадәтләрін тіргізуге барлық шарттар болдырылған. Бүгінгі күні татар қызы проекті халықара дәрежесіне көтеріліп, елдер кезіп ере башлады. Біз мені шын көңілден шатланамыз. Мені қазір бірінші тапқыр біз татар қызы проектіні Уфада үткәрәбез. Бу татар милли дөньясында зур вакыйга. Хәйрәм әйтергә кирәк. Безне монда татарлы Башкортстан җирендә яшәүчеләргә ул бер дәрт кебек. Чөнки шундый зур бәйрәм, шундый зур күләмендә беренче тапкыр гына уза. Һәм дә без тырышабыз аны тагын дәрәҗәсен күтәрергә, чөнки без икенче елга 15 тапкыр аны уздырырбыз. Һәм дә уйлыймын, без яңа планканы алдык һәм аны төшенәбез. Алсу хәлендәрләр, Ульяна Касы, Ульяна, 21 яшь,
Алсу Ульян шәһәре педагогика университеты студенты. Булачак рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Сәяхәт карьерада. Киләчәктә матур татар гаиләсе корып, 3 бала үстерергә. Аларны татар рухлы итеп тәрбияләргә хыяллана. Әлфия Садыхова, Әстерхан өлкәсе. Әстерхан 23 яш. Әлфия Әстерхан дәүләт консерваториясе студенты. Татар иҗтимагый оешмаларына тиесле. Халкыбызның горурланырлык бер баласы буласым килә ди Әлфия. Диана Аверина, Мәскәү. 24 яшьлек Диана гаиләдәге 3 кызның уртанчысы. Театр сәнгате институтын тәмамлаган. Мәскәүнең Фигаро балалар театрында эшләгән. Хәзерге вакытта Мосфильмда актерларга грим салучы булып эшли. Татар теленә, әдәбиятенә, мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияләгәннәр өчен әти-әниемә шиксез рәхмәтле белдем. Гөлназ Гатина, Татарстан Республикасы, Казан. Бүгенге көндә Казан университетының идарә, иқтисад һәм финанслар институтында укый. 19 яшьлек Гөлназ күп эшләр башкарырга өлгергән. Ул уку йортында мизгел вокаль ансамблен оештырган. Үзенең нәсел шәҗәрәсен төзегән. Асыл, затлы нәсел баласы булуы белән бәхетлемен, ди Гөлназ. Регина Равилова, Башкортостан Республикасы, Уфа. 18 яшьлек Регина Октябрьский музыка коллегиатында укый. Киләчәктә телевидениедә эшләргә, тапшырулар алып баручы булу турында хыяллана. Назлыгүл Насыйрова, Удмурт Республикасы, Ижан. Инженер физиклар гаиләсендә туып үскән Назлыгүл дә кыз Ижанның медицина академиясендә белем ала. Әкиятләр, хикәяләр яза, төрле фәнни конференцияләрдә катнаша, сәхнәләрдә чыгышлар ясый. Тырышлыгым, сәләтем белән халкыма хезмәт итүем мине бәхетле итә диюм. Диана Бакирова, Свердлов өлкәсе, Екатеринбург. Төмәндә туып үскән, гаиләдәге 5 баланың иң өлкәне. Хәзерге вакытта Екатеринбургта Россия дәүләт профессиональ педагогик университетында белем ала. Киләчәктә ныклы, үрнәкле гаилә төзергә, шул ук вакытта музыка дөньясыннан аерылмыйча яшәргә хыяллана. Розалия Исхакова, Казахстан, Актүбә. 20 яшьлек Розалия мәктәпне 6 медальгә тәмамлагач, Актүбә дәүләт университетының иқтисад факультетына укырга керә. Шатлык татар-башкорт үзәгенең активисты. Татар кызы укымышлы, туган телен белгән, акыллы, тәүфиклы булырга тиеш дип саный. Гөлназ Сәрдәшова, Санкт-Петербург. 21 яшь. Хәзерге вакытта дөнья башкала Санкт-Петербургта аграр университетта укый. Мин дигенә авылга килгәндә дә ташлап китмәкче. Һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер булучы туганнарым, дусларым булуы минем зур бәхетем дип белмәс. Динара Искәндәрова, Оренбург өлкәсе, Оренбург. Татар телен, әдәбиятын мәктәптә укыдым, ә туган телне яратырга мине тарихчы бабам Рәшит Искәндәров өйрәтте, ди Динара. Яраткан шәгале фотога төшерүм. Әлеге вакытта мәдәниятләр диалогы дигән шәхси проектын эшли. Анда ул халкыбызның бай мирасын күрсәтергә тели. Адык Сәйд Аблаева, Кырым Республикасы, Симферополь. Кырым мәдәният, сәнгать һәм туризм университетын тәмамлаган. Әтисе Кырым татарлары театры артисты Рифат Сәйд Аблаевтан күреп, Адель дә сәхнәне үз иткән. Ул да Игезәк туганы
Эдар кебек биюше. Чок-чок-чок-чок сөйбем. Көңілді әлбәтті тұлқынлан оқисы. Шынке шол қадар шибәр қызлар түрлі, әжер шоның түрлі нұқталарына әлбәтті тұлқынлан абыз. Әм шының мүлін ғұрурлан абыз. Шын татар қызлары мүне шылай бірге, бірден болып, бір-бірімізің құрмәт етіп, мүне шынды бейремнер бейрем еткенге. Шынды бейремді қатнашқанда миллилік, татарлық нешіктер артқанан арта бара шыңа көре. Татар бір қойшанда өлмәз, тіліміз де өлмәз. Шынки біз татарлар күшліміз, біздің келешегіміз бар, біздің мүне деген татар қызларымыз бар. Алар бұлашақ татар аналары, барда яқшы бұлашақ. Шын айтасы келе, яшасын татар милләті, яшасын татар халқы. Әдәтләрді сақылау. Біз келешек бұнарымызға татарлықны, ғұрыф ғадәтілерімізні, милли рухымызны, әдеми езімізні, татар есімлерімізні, тұшында үйренген бейі жырлары бүтінісі бізге керек, әм біз аны келешек бұнарға жеткізілге тиішпіз. Мені қолса татар қызы бік әхәмиетлі конкурс, шынки қазіргі уақытта татар тілінің мен милетке қарата ихтибарлырақ болырға сұрала, чөнки яшьләрдә бик туган телне белмәү еш күзәтелә, шуңа күрә мен калса, әлеге конкурс аша туган телебезне яшьләргә киләчәккә җиткерү өчен бу менә дигән мөмкинлек. Торлык сәхнәдә дуслык һәм бер-беребезгә игътибарлык, һәм бер-беребезгә ниндидер мөхтәрәм игътибарлык бар. Шуңа күрә кызларыбыз бик гүзәл, кызларыбыз бик чиста күңелле. Менә аны халык та күреп тора һәм алкышлар белән күреп тора. Күрсәтәбез нинди буларга тиеш татар кызы. То есть йомшақ йөрәкле, акыллы кыз. Нинди тагында еще? Ну, гүзәл кызы буларга тиеш.
хис-тойгылары минем өчен дә бик якын, бик кадерле. Чөнки 25 ел элек, әйтеп үтим инде, Нәүрүз гүзәле конкурсында катнашкан идем монда Уфада. Ә инде бөтен дөнья ак калфак татар хатын-кызлары җәмгыяте белән берлектә Сөембикә журналы үткәргән Гыффәт туташ бәйгесендә катнашу бәхетенә ирештем. Һәм анда икенче урынны алу бәхетенә ирештем. Минем өчен бу хис-тойгылар бик аңлашыла һәм алар минем өчен бик якын. Тарихтагы беренче мөселман хатын-кыз дигән шул. Аның зыялылыгы һәм сабырлыгы һәркемне таңдыра. Ә мөселманнар да сабырлык сыйфаты алтын хәбәр. Аның казан йөрәгендә күккә ашкан манарасы да сабырлык һәйкәле. Заманында кызларга да белем биргән, гыйлем учагы буларак танылган Ишбубый мәдрәсәсе ил тарихында казый дәрәҗәсенә лаек булган бердән бер хатын-кыз исеме белән бәйле. Ул Ишбубый кызлар мәдрәсәсе белән җитәкчелек иткән Мөхлисә Нигматуллина. Күр, ничек итте кояш чыкса, җиһанга нур тула. Һәр күңелләр нурланадыр, чыкса гыйззат туллина. Бу конкурс миңа беренче менә ул тел. Суннан ул гүзәллек. Өченчесе моң. Сез чиксез моң иясе Фәридә ападан башлыйбыз. Чөнки Фәридә апа үзе исән чагында ук шушы сыйфатларның тере һәйкәле булды. Икенче бер моң иясе композитор Сара апа Садыкованы мин Матулардан гына күреп беләм. Аның затлы итеп баш очына утырткан калфагында ниндидер бер сер саклана кебек. Бүген без Фәридә Сара апалар салган олы юлның кайларга җитүен Альбина Шихимуратова кебек бөтен дөньяга танылган опер йолдызларыннан күрәбез. Безнең өчен мәшһүр булган ханымнар менә аларның образларын күрсәткәч җылысылар килеп китте. Беләсезме, менә иң беренче нинди хис? Горурлык. Горурлыктан тыш, әлбәттә, кызларыбыз менә шул образларны күрсәтеп, шул образлар аша киләчәктә үзләре дә менә шул хатлы югары сыйфатлы, ак-пак күңелле баласына тәрбияне бирә белгәне, телне бирә белгәне булыр дип уйлыйм. Хатын-кызларына яу кырындагы батырлыгы турында сөйли башласалар, күңелгә шул йөгерә. Ничек инде гүзәл, нәфис атлар, дошманга каршы корал тотып, яу кырына чыгарга тиеш. Ләкин ватанга куркыныч алганда, тыныч йөрәк белән үтәрә аламысың, хатын-кыз? Татар дөньясындагы кадерле затларның тагын берсе Зөһрә Акчурина. Сөмбер төбәге сәүдәгәрләре Акчурина нәселенең Исмәгыйлгә Спринскийның хатыны. Татар хатын-кызларының мәрхәмәт, шәфкать иесе булуы турында риваятләр сөйләрлек. Бу сыйфат аларның канында, җанында, йөрәгендә. Татар булуын беләм, мин бик нык горурланам, татар телен бик нык яратам. Жинер Дуэль. Афайда, мәдәният министры
Әмина Евниевна әйткән бер сүзгә әйләнеп кайтса, ул болай дип әйткән иде. Кызларның тешле кыяфәте генә түгел, ички дөньясы да, дөньясында күрергә тырышыгыз дип әйтте ул. Мин инде аңладым, бу жюри әгъзаларына бер нинди бер киңәш. Мин конвертны дулкынланып ачмыйм, чөнки мин ул конвертта нәрсә язылганын инде беләм инде. Ә шулай да, кемдер дулкынланып бетәйгән бу хәбәрне, рәхим итеп. Ишеттегез бу сүзне? Әйе, Гөлназ Гатина, Казан, Татарстан. Тамам. Һәм инде аның җиңүчесе Татарстан кызы. Әйтәле рәхим итеп. Менә иң мөһиме синең өчен әлеге конкурста нәрсә булды? Иң мөһиме ул миңа калса, менә интеллектуаль этап булды дип саныйм, чөнки һәрбер кыз туган телендә иркен сөйләшергә тиеш иде һәм татар халкының мәшһүр танылган хатын-кызлар белән таныштырырга тиеш иде. Шул иң үзенчәлекле дип саныйм. Син бүген бәхетлеме? Әйе, Аллага шөкер, мин бик-бик бәхетлемен. Бәхетең өчен кемгә әйтәсең рәхмәтне? Бәхетем өчен минем өчен җанаткан һәрбер кешегә әйтәм беренче ратта. Ул шулай ук минем Татарстан халкына да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шул кадәр каты итеп минем өчен тавыш бирделәр, интернетта тавыш биреп алганда, минем өчен җанатып торучы һәрбер кешегә һәм әти-әниемә, сеңлемә рәхмәтемне әйтәсем килә. Минем тормыш иптәшем укытучы, аларны күбрәк ул хезмәттә тәрбияләде. Әлбәттә, мин апамның җиңүенә бик-бик шат, мин бик көттем аның җиңүен. Бик өметләндем аларга, бик ышандым. Апама киләчәктә тагын зур, мынардан да зур уңышларга ирешүен телим. Бары бәхет телим, бәхетле була апам. Безнең татар кызына хас булган аның ички матурлык бар икән, ул сәхнәдә йөзгә чыга. Һәм аның ашык чагылышы менә сәхнәдә күренә. Ни кыз баланың тотышы үзенең, аның мөләйимлыгы, сабырлыгы, үзен тота белүе, төзлеге дә бүтән яктан да безне игътибар итеп утырдык. Ул хәрәкәтләр, сыгылмалы хәрәкәтләр, кул хәрәкәтләре, үзенең хәрәкәтләре бар яктан да менә бүген карап бәяләдек. Һәм инде гомуми фикер белән без инде аны менә җиңүче шушындай тажына ия дип санадык. Чынлап та Гөлназ безнең Татарстан кызы моңа лаек иде. Көчле кызларыбыз күп. Игътибар итәргә кирәк кызларга безнең нәзакәтлелеккә, киләчәккә безнең бәйгеләр булачак бит инде. Телгә, моңга, үзебезнең тотышуга, бер-бере белән аралашуга менә бу әйберләргә безнең ныклы игътибар итәргә кызлар тарафыннан. Шуны әйтәсем килә. Безнең режиссер постановка группасы бик кешеле, талантлы, профессионал. Кызлар шу хәтле матур, күңелләре матур, эрудицияле, талантлы. Алар белән эшләү бик җиңел булды. Һәм рәхмәт әйтәсем килә регионнарга, килделәр, карадылар. Шуннан да әти-әниләренә рәхмәт. Кызлар нык шәп. Нәтиҗәдә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, димәк, безнең татар кызы 2018 Казан шәһәрендә узачак. Очрашырбыз.